Рада всегда предоставлять наши фонды в документации, которые намного быстрее. Шушы күргәзмәдә безнең бик мөһим, бик әһәмиятле документлардан берсе 21 елның 25 июнендә Татарстан Үзәк башкарма комитеты һәм халык комиссарлары советы тарафыннан кул куелган, бастырып чыгарылган декрет. Ул декрет нигезендә беренче тапкыр татар теле рус теле белән бер тигез дәрәҗәдә дәүләт теле дип игълан ителә. Анда барлыгы 11 пункт бирелә, яисә матдә икенче төрле әйткәндә, алар нигезендә шундый күп өлкәләрдә иҗтимагый тормышның татар теле гамәлгә кертелергә тиеш була. Мәсәлән, бөтен оешмаларда да дәүләт теле мәҗбүри итеп куела. Моннан тыш, әгәр дә аларда тәрҗемәчеләр юк икән, тәрҗемәчеләр булдыру, яисә хәтта махсус бюро төзү кирәклеге әйтелә. Татарча белмәгән хезмәткәрләрне татар теленә өйрәтү курслары ачу хакында сүз бара. Моннан тыш, менә бөтен процесс белән идарә итү өчен татар телен гамәлгә кую үзәк комиссиясе төзелергә тиеш була. Һәм ул иң югары орган Татарстан Үзәк башкарма комитеты карамагында аның бүлеге сыйфатында ачыла, барлыкка килә. Моннан тыш, татар судлары ачу, элемтәгә татар телен кертү, мәсәлән, телеграммаларны татар телендә язарга хокук бирү, хатларны шулай ук татар телендә адресларын, мәсәлән, татар телендә язарга мөмкинлек бирү һәм башка бик күп әйберләр әйтелә. Һәм тагын бик мөһим әйбер анда уку йортларына, мәктәпләргә, һөнәри уку йортларына һәм хәтта югары уку йортларында да татар теле укытылырга тиеш була. Ягъни бу иң беренче башлангыч. Һәм әкренләп инде 22 елда яңа документлар кабул ителә башлый. Мәсәлән, шуларның тагын бик мөһиме янәшәдә торган инструкция, ул дәүләт оешмаларында татар телен гамәлгә кертүгә багышланган. Ул 19 пунктта тора. Һәм анда бик җентекләп дәүләт оешмаларында ничек итеп татар теле кертелергә тиешлеге сөйләнелә. Мәсәлән, аерым кайберләренә тукталам, әлбәттә 19 пунктны санап китү бик авыр. Мәсәлән, барлык документларда ике телдә алып барылырга тиеш була, татар һәм рус телләрендә. Җыелышлар, гадәттә, мәсәлән, әгәр дә татарлар өстен зур күпчелекне тәшкил итә икән, татар телендә алып барылырга тиеш була. Руслар өчен, мәсәлән, тәрҗемәче булырга тиеш була һәм киресенчә. Рус телендә алып сөйләшүчеләр күбрәк булса инде, рус телендә алып барылырга тиеш була. Бөтен документация барысы да ике телдә эшләнергә тиеш була һәм бу чыннан да шулай гамәлгә ашырыла башлый да. Ул чорда курслар оештырыла, бу турыда махсус безнең документта бар. Протоколдан шундый бер күчермә дип әйтелгәндә. Беркетмәдән күчермә. Һәм анда бөтен оешмаларда да диярлек беренчедән русларга татар теле укыту курслары ачу һәм икенчедән татар телен гамәлгә кую үзәк курслары ачу күздә тотыла. Алар соңрак ачыла, ләкин шулай булса да аларда 15ләп белгечлек буенча татар хезмәткәрләре әзерләнә. Һәм шул исәптән сез әйткән эш башкаручылар да, ягъни бөтен документларны рус телендә дә һәм ул вакытта бит инде башта гарәп шрифты була, гарәп хәрефләре белән дә яза алучы кешеләрне әзерлиләр. 25-26 елларда хәрәкәт башланып китә, бигрәк тә югары йортларына татарларны күпләп җәлеп итте һәм шул нигездә бер яктан татар хезмәткәрләрен арттыру. 27 елдан инде махсус, хәтта шундый махсус исем белән һәманда алар бу стендта да чагылыш тапкан. Ул русча коренизация дигән атама белән бирелә. Аны аңлатып карасак, ягъни җирле коренное население дигән сүздән алынган, ягъни җирле халыкны оешмаларның эшенә җәлеп итү. Мәсәлән, бу стендта бирелгән бер документта бик күп оешмалардагы татарларның саны процентлар белән дә шулай ук аларның исәпләре дә күрсәтелә. Мәсәлән, анда беренче баганада бирелгән Татарстан ЦИК дип бирелгән ул. Аларны инде татарчалаштырып әйтсәк, Татарстан Үзәк башкарма комитетында эшләгән кешеләрнең, татарларның проценты, башта җаваплы хезмәткәрләр бирелә, аннан техник хезмәткәрләр һәм уртача проценты чыгарыла 54%. Ләкин инде аны тагын да арттыру күздә тотыла. Һәм анда әгәр игътибар итсәгез, тагын бик күп оешмаларның, аерым комиссариатларның, хәзергечә әйтсәк, министрлыкларның да саннары китерелә. Мәсәлән, анда халык комиссарлары советы, Мәгариф министрлыгы, Җир эшләре халык комиссариаты һәм башкалар. Демәк, 21 елгы 1 декретта инде 2нче баскыч мәктәпләрдә, ягъни
хәзергечә әйтсәк, 7 еллык һәм 9 еллык үзгәртеп аңлатып әйтсәк. Мәктәпләрдә татар телен кертергә кирәк дигән карар кабул ителә, ләкин ул теләгәннәр өчен генә дигән шундый искәрмә ясала. Ләкин теләгәннәр өчен генә дигән сүз гадәттә бик киң рәвештә кертеп җибәрә алмый. Ахыр чиктә 22 елдан аны мәҗбүри рәвештә кертә башлыйлар. Димәк, мәктәпләрдә башта 2нче баскыч, аннан соң 1нче баскыч мәктәпләренең, ягъни башлангыч мәктәпләренең соңгы елларыннан, әкренләп аннан соң югары уку йортларында, һөнәри белем бирү уку йортларында татар теле кертелә башлый. Димәк, татар теле дә һәм рус теле дә икесе дә тигез күләмдә укытылырга тиеш була. Башта, әлбәттә, беренче чорда башланып киткәндә барысы да яхшы гына башлаган кебек була, ләкин 24нче елда ук инде хәтта беренче баскыч мәктәпләрне үк рус теленә күчерү хакында фикерләр әйтелә башлый. Моны нәрсә белән аңлаталар? Имеш инде югарырак, хәтта хәзерге чор белән авазлар дип тә әйтергә мөмкин. Икенче баскыч мәктәпләрдә укыту күбрәк рус телендә алып барыла, татар теле кертелсә дә, югары уку йортларында күбрәк рус теле кирәк. Шуңа күрә әйдәгез рус теленә күчерик беренче баскыч мәктәпләрендә дигән фикерләр бик нык көчәя башлый. Һәм ахыр чиктә кызганыч тарихтан билгеле булганча шул фикер өстенлек алып җиңеп чыга. Белгәнебезчә, гарәп язуы бит инде бездә күп гасырлар дәвамында кулланыла. Ләкин инде шул кулланылган вакытта да аңа хәтта 19нчы гасыр ахырында ук һәм 20нче гасыр башында бигрәк тә күп тәнкыйть фикерләр әйтелсә дә, реформа белән генә чикләнергә кирәк ди күпчелек галимнәр. Мәсәлән, шул бу стендта безнең Галимҗан Ибраһимовның рәсеме дә һәм аның хисабы да бирелгән. Ягъни ничек итеп алар Төркиялык съездында чыгыш ясаганнар, каршы булганнармы, яисә телектәшлек белдергәннәрме? Ягъни аннан күренгәнчә һәм аның кайтканнан соң язган бик күп мәкаләләреннән аңлаганыбызча, Галимҗан Ибраһимов латинлаштыруга каршы чыга. Бу безнең мирасыбызны юкка чыгару, 1000 елдан артык сакланып тупланып килгән мирасыбызны юкка чыгару дип күрсәтә. Һәм шуңа күрә хәзергә безгә реформа белән чикләнергә кирәк ди. Кисәк кенә 26нчы елда шулай башында кабул ителсә, Төркиялык съездында инде 27нче елны инде Коммунистлар партиясының өлкә комитеты карарда кабул итеп куя. Ягъни латин графикасына күчәргә кирәк дигән. Башта каршылыклар бик күп була. Мәсәлән, шулай ук шушы күргәзмәдә бер экспонат бар, бик әһәмиятле, гадәттә тарихчылар тарихта бу билгеле, 82 хаты дигән, ягъни 82 кеше, алар барысы да партиясыз булалар, һәм алар шушы гарәп алфавитын саклап калырга кирәк дип, бу безнең мәдәни мирасыбызны югалту дип күрсәтәләр. Шуны беренче чиратта һәм 82 кеше кул куя. Димәк, 20-30 еллар безнең бик үзенчәлекле чор, чөнки без инде латин графикасына күчү һәм аның авырлыклар белән бару хакында әйткән идек. 30 еллар ахырында инде икенче графикага күчү барлыкка килә. 39 елда безнең кирилл хәрефләре нигезендә икенче төрле рус алфавитына күчү, рус алфавитына күчү белән характерлы. Монсы инде элекке кебек, латинга күчү кебек зур каршылыклар белән бармый. Беренче чиратта моны җәмәгатьчелек рус телен өйрәнергә тели. Рус телен өйрәнү өчен нәкъ менә рус хәрефләре уңайлы, шул як белән аңлаталар һәм бу стендларда да безнең күргәзмәдә махсус газета материаллары да бирелә. Ягъни җәмәгатьчелек рус графикасы яклы дигән фикер үткәрелә. Димәк, татар телен гамәлгә кую процессы дип аталган шундый бер бик мөһим күренешне без 30нчы еллар ахырына кадәр бик сүтмәлек белән генә булса да дәвам иткән дип барыбер әйтә алабыз. Әлбәттә, документлар буенча безнең үзәк комиссия 32нче елда эшләүдән туктый. Ләкин соңгы чыганаклар 36нчы елга карый. Ләкин шул чыганакка таянып булса да, без азмы күпме татар теле гамәлгә куелган дип ышанып булса да әйтә алабыз. Ләкин белгәнебезчә 30нчы еллар ахыры инде ул бигрәк тә безнең башка төрле проблемалар килеп чыгу, шундый дошманнар эзләү, репрессиялар, руслашу юнәлешенә таба ауышу. Һәм шул әлбәттә инде безнең татар теленең язмышына да бик тискәре йогынты ясый, кызганыч. Һәм безнең 40-70нче елларны бигрәк тә хәтта 80нче елларга кадәрге чорны без татар теленең аянычлы язмышы дип әйтә алабыз. Моны барыбыз да беләбез. Һәм менә шу стендта бер махсус аерым документлар бирелгән. Мәсәлән,
Биектау районы Усат авыл хуҗалыгы училищесы студентлары безнең училищеда татар теле да укытыла торган дәресләре юк, барысы да рус төркемендә генә шөгыльләнә. Шуңа күрә безгә бик авыр, без татар авылларыннан килгән кешеләр бер нәрсә дә аңламыйбыз дип махсус татар төркемнәре төзүне һәм татар теленә дәресләр алып баруны сорап хат язалар, шул хат бирелә. Моннан тыш 80нче елда Касимов дигән бер кешенең ашынып язган Коммунистлар партиясының өлкә комитетына язылган хаты тәкъдим ителә. Ул анда безнең балалар яслеләрдән үк инде балалар бакчасы, мәктәп, югары уку йортлары, бөтен җирдә алар татар теленә читләшәләр, татар телен белмиләр. Булман татар телен белмәү сәбәпле үзебезнең милли мәдәниятыбыздан да, миллилектән дә читләшәләр дип бик ашынып яза. Һәм бу чыннан да шулай була. Белүлешчә, бу инде бер күгә дә сер түгел. Хәтта мәсәлән Казанда ул елларда бер генә татар мәктәбе кала, 10нчы интернат мәктәп. Бу стендта шулай бик мөһим документларның берсе. 58нче елда Коммунистлар партиясының өлкә комитетында шундый карар кабул ителә, яңадан милли мәктәпләрне торгызу, мәсәлән, шул сәптән татар мәктәпләрендә торгызу һәм татар мәктәпләрен актив эшчәнлеген җәелдерү хакында шундый күргәнегезчә 3 битлек махсус карар кабул ителә. Монда мәктәпләр генә түгел, хәтта шундый аерым оешмаларда да, мәсәлән, клубларда, китапханәләрдә, театрларда, түгәрәкләрдә дә татар телендә сөйләшүне, аралашуны кертү, хуплау һәм махсус хезмәткәрләрне җәлеп итү һәм башка шундый яхшы карар кабул ителә, ләкин кызганыч 60нчы елга аерым бер карар белән яңадан юкка чыгарылган. Шундый омтылыш булып ала, димәк. 50нче елларда да һәм гомумән без әйтә алмыйбыз, 40нчы елларда гел караңгылык кына булган дип. Татар интеллигенциясе әлбәттә безгә татар мәктәбен күтәрергә кирәк, үзебезнең милли үзаңыбызны үстерергә кирәк дигән фикерләр әйтәләр.